ахрын табыра кушканнар. Ислам Гарифуллин татар теленнән ныклы дүртлегә укый, гаиләдә татарча сөйләшәләр, укытучыны аңлау кыен түгел. Бар ошо аңламаучылар сеңарга булышып җибәрәсеңдер, бәлки әйтеп җибәрәсең. Бар. Сүзләрне, җөмләләрне, анда килешләрне шуларны сорап китергә мөмкин. Сыйныф ташларым. Исламның татар теленнән җиңүләре дә бар, шулай да ишләрен әзерләгәндә нисе булыша. Исемнәр, фигыльләр, менә сүз төркемнәрен өйрәнгәндә бит инде, килешләрне өйрәнгәндә менә авырлыклар чыга. Башкасы җиңел бирелә. Гарифуллиннар туган теленне тирәнтен өйрәнүчеләр исемлегендә андыйлар республикада 41%. Аңлый алмаганнар, ягъни башка төркемгә күчүчеләр база дәрәҗәсендә укый. Рус телендә юк, татар телендә генә бар. Ие бала, без Казанның 180-нче күп профильле гимназиясендә татар теле дәресе. Бу сыйныфта татар телен тирәнтен өйрәнүче татар балалары гына телне белү дәрәҗәсенә карап укучыларны шулай бүләләр. Текстлар бирелә, бит сөйләргә дип әйтәсезме, шу текстны кыскача гына сөйлибез. Әгәр дә татар телен начар белә торган балага, мин үзем бүлеп бирәм. Мәсәлән, менә шушы җөмлә, шушы җөмлә, шушы җөмлә. Аннан кирәкле җөмләләрне генә аерып алабыз да, шул кирәкле җөмләләрне генә бала әйтергә өйрәнә. 20 еллык эш тәҗрибәсе булган Нурания Ибраһимова дәресне халык педагогикасына нигезләнеп алып бара. Тиз әйткичләр, уеннар. Бәйләр сөйләм сорбаш әңгәмәне бер кайда куеп булмый. Сорау-җавап алымнарын алар бер кайда алып куеп булмый. Уен әлбәттә бик кирәк. Менә алар бөтенесе шул бер түгәрәкне хасил итә инде. Бер мәктәп төрле укыту алымы. Менә татар телен белмәүче татар, рус катнаш гаиләләрдән булучыларга татар теле дәресе. Мин күбрәк татарча сөйләйм, менә шушы кебек письмо дигән сүзләрне без русча әйтеп китәбез һәм без күбрәк мимика һәм шәсләр ярдәмендә бирергә тырышабыз. Мәсәлән, тыңлыйбыз анда кечкенә, зур балаларга жестлар ярдәмендә күбрәк бергә тырышабыз һәм алар мин әйтергә теләгәне шушы жестны күрсәткәч әйтеп бирәләр. Укытучылары Гүзәл Хафизова соңгы 3 елда сәлам укыту методик комплекты белән эшли, интерактив дәреслеге дә бар. Рәсемнәр, уеннар, дәрес темасына туры килерлек җырлар, укытучыга әзер материал күп. Кызык сынуын кимитмәш өчен гел уеннар табарга, менә алар шуңа әйләнгән уен бар икән, димәк бүген дәрес әйбәт үткән. Шул уен ярдәмендә без сүзләрне үзләштерәбез. Ул уен гына түгел, аның таләпләре бар, алар дөрес әйтергә тиеш. Шулай укытучылар бүген төрле алымнарга таяна. Сәлам белән эшли, шул ук вакытта Мещерякова методикасы белән тулыландыра ала. Сәлам дәреслеге инде 6-нчы сыйныфларга барып җитте. Быел 7-8, 9-нчы сыйныфлар өчен язылып беткән. Федераль исемлеккә кертергә әзерлиләр. Басманың автордашы, үзе үк татар телен укытучы Захир Хасанов. Сынау рәвешендә быел 7-нчы сыйныфларда Сәламнең электрон версиясын куллана башлаган. Аның максаты телне чит тел буларак өйрәтү. Башта кагыйдәне өйрәтәбез, аннан күрсәтәбез түгел, ә монда башта күрсәтәбез. Шуннан соң кагыйдәсен аңлыйбыз. Шуннан соң инде тагын мисаллар карыйбыз. Һәм практикага түгәбез, балалар үзләре шушы грамматик структураларны эшләп карый, ясап карый, кулланып карый. Аннары инде практикага кереп китә. Соңгы 2 елда укыту методикалары үзгәртелә баланың яшенә һәм теленә белү дәрәҗәсенә карап. 17-нче елларга хәтле дип әйтим инде бит. Төп өстенлек бирелде иң беренче чиратта грамматиканы өйрәтүгә. Ягъни күнегү, күчерү, кагыйдә ятлау, ул грамматик үзенчәлекләренә белү, әмма дә ләкин бала белә, бу инглиз телен өйрәнгән кебек инде. Әмма дә ләкин ул аны гамәлдә куллана алмый. Менә шушының өчен без инде хәзер яңа методика дигән әйбер, ул яңача эшләү алымнары. Төп юнәлештә татар теле туган тел буларак һәм татар теле дәүләт теле буларак эш алып барыла. Аның үрнәк программалары булдырылды, федераль исемлеккә кертелде, ягъни бу эш башкарылды һәм инде хәзер шушы программалар нигезендә дәреслекләр языла. Безнең институтта шәңгә татар теле дәреслеге республика мәктәпләрендә апробация үтте. Аның безнең беренче класс дәреслеге инде басылып чыкты, кулыбызда тутырабыз. 2-нче, 3-нче, 4-нче класслар вариантлары безнең нәшриятка тапшырылды һәм без бүген иртәгә аларны инде кайтуларын көтәбез. Менә телләрне саклау программасы буенча эшләнгән өр-яңа дәреслекләр аны институтта һәм мәктәп укытучылары белән киңәшләшеп, фикерләрне исәпкә алып язалар. Ул 6-нчы сыйныфка кадәр язылган. Башлангычлар өчен дигәне киләсе елга гамәлгә керәчәк, әмма максат телне өстән-өстән укытуга кайтып калу түгел. Ата-аналар арасында да дәреслекләр, татар теле дәреслекләре катлаулы, авыр дигән сүз булды. Грамматикага күмелгән дигән сүзләр дә булды. Әлбәттә, бүтәне грамматикадан качып булмый, ләкин әйткәнемчә, без үзебезнең дәреслекләребездә күбрәк менә шушы балаларны татарча сөйләшергә өйрәтүгә басым ясарга булдык. Ну, шул вакыттан катлаулы өлеше бар. Димәк, безнең балаларыбыз грамматлык ягыннан да аксамаячаклар, алар грамматлы балалар булып чыгачаклар, чөнки аның катлаулы өлешендә үзеңнең грамотаны үстерү мөмкинлеге дә бирелгән. Яңа дәреслекләр, яңа эш алымнары булдырыла, кулга китап тоттыру гына түгел, укытучыларның да кызыксынуы, әти-әниләрнең дә таләпчәнлеге кирәк.
җирне казырга була, күрек белән, бәләкәй күрек белән казырга була, трактор белән эшләп китәргә була, шулай бит. Менә монда да дәреслек ул инструмент. Ә менә ул дәреслекне укытучы ничек итеп куллана, ул инде укытучының үзеннән тора. Укытучыларның үзләрен дә кызыксындыру чаралары бар. Бу атнада туган телен укытуның иң яхшы тәҗрибәләре булган мәктәп балалар бакчаларын бүләкләделәр. Алда укытучылар өчен аерым конкурс көтә. Туган телен укыту мәсьәләсе игътибар үзәгендә кала. Хәй балдан кулында бит китапна ту, хәй гаджет, мә бу айпад, мә шулар аша хәй күбрәк татарча бирергә кирәк. Шуннан да даже татарча уеннарын мә балалар уйнатыр. Шу көннән көн бирелеп, кызыксынып, изләнеп эшләргә тиеш даими иҗади изләнештә булып. Менә шушы чараларны күпләп эзләргә туры киләчәк безгә һәм төрле юнәлешләрдә. Баланың үз туган телен 11 ел өйрәнеп тә эзлекле сөйләшә белмәве, бүген яңа методикаларны әзерләүчеләр менә шушы проблеманы юк итмәкче. Авторлардан яңа алымнар укытучыдан кызыксындыра алу, ә әтиенидән ким дигән дә сөйләм мохитен булдыру кирәк. Гөлнәс Сәйфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.